Türkiye boşqalası Ankara'da 13 saat. İsəmisiz mıxtıram toңшар. Bugün 2025 yılının 7 oktyabr Sişənbə gün. Siz Turdan Turu efirde Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindегі top-şorunu tыңлайсыз. Bizim programma 16 metrli qısqa dolğunның 17.615 kHz ışığından 42 derece kön çıkış yönelişindегі Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңна қошымдасынан Voice of Turkey What East Radio kanalından топшуды. Топшуымыздың бүгінгі шарылышында сыңғы хабарлардан соң Татарстан хабарлары программасы белән буларны беләсезме, язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye Ovazı dolqunlarında сыңғы хабарлар. Хамасның Тель-Авивның еллар буе хөкем сүргән яулап алуына каршы ясаган һөҗүменнән соң башатылган һәм Израильнең Газадагы фәлестинләргә каршы геноцид үзенчәлегендәге сугышның бүген 2 еллыгы. 2 ел içində Израильнең бер туктаусыз һәм айрым ясамыйча башкарган һава һөҗүмнәре 67,160-тан күбрәк фәлестинләрнең үлеменә, 100 меңнән күбрәк кешенең яралануына сәбәп булды. Меңләгән кеше гел гарип, инвалид булып калды. Израиль камалыш астындагы Газа сызыгына товар һәм хезмәт кертелүендә зур күләмдә тоткарлады. Берләшкән Милләтләр оешмасы төбәктә кытлык игълан итте. Фәлестинләр ачлык белән көрәшкәндә, туклыксызлык аркасында якынча 500 кешенең гомере өзелгән. БМО Халыкара мәхкәмәсе Израильнең гамәлләрен геноцид үзенчәлекләрен йөртү турында карар кабул итте. Халыкара җинаят мәхкәмәсе исә Нетаньяху һәм элекке саклану министры Йоав Галлантны сугыш җинаятларын ясауда гаепләп кулга алу буйрыгын чыгарды. Шул вакытта Фәлестин җирләре зур җимерүләр кичерде. АКШның үзлексез хәрби ярдәме һәм Берләшкән Милләтләр оешмасы Иминлек шурасындагы бер артлы ветолар Израиль җитәкчеләренең җаваплылыкка тартылуын тоткарларга дәвам итә. Мисырда үткәрелгән соңгы Газада утны туктату сөйләшүләренең беренче туры дәүләткә бәйле матбугат органнары җиткергәнчә уңай атмосферада төгәлләнде. АКШ илбашы Дональд Трампның uzun müddətli утны туктату һәм әсир тотук алмашуга юнәлтелгән сөйләшүләренең дәвам итүе көтелә. Һәм Израиль вәкилләре һәм дә Хамас вәкилләре катнашкан һәм Мисыр, Катар һәм АКШ араташчылыгында алып барылган сөйләшүләрдә барышны кыйнаштыручы иң зур факторның Израильнең дәвам итүче бомбалавы булуы белдерелде. Трамп сөйләшүләрдәге алга китешне искиткеч дип бәяләп, планның тормышка ашыру өчен тырышучы Нетаньяху һәм Төркия башы Рәҗәп Тайип Эрдоган белән бергә бөтен тарафларны мактап телгә алды. Сүрия сайлау шурасы Бәшәр Әсәд режимы бәреп төшергәннән соң оештырылган беренче парламент сайлауының нәтиҗәләрен ачыклады. Топлам 210 урынга ия халык мәҗлесендә халык ышанычларының 3/2 сайлау белән билгеләнде. Элбашы Әхмәт Әл-Шара калган урыннарны билгеләү юлы белән тутырачак. Рәсмиләр сайлауның гадел һәм үтә күренмәле узуын белдереп, хатын-кызларны һәм христианнарның вәкиллек күләмендә кимчелекләрнең булуын җиткерде. Урыннарның 4% гарипләр белән сугышта яраланучыларга аерылып куелды. Сүбәйдә, Ракка һәм Хасекадагы 21 урынса алдагы бөтенләшү барышы кысаларында тутырылачак. Венесуэла илбашы Николас Мадуро иминлек көчләренең җирле террорчыларның Каракастагы АКШ илчилегенә шартлаткыч урнаштыру өчен ялган байрак планын тоткарлауын әйтте. Исеме әйтелмәгән чыганаклар сепаратист тарафтарларының Вашингтон белән киеренкелекне арттыруына максат итүен алга сөрде. Венесуэла диалог вәкиллеге башлыгы Йорге Родригес
АКШның бу мәсьәләдә кисәтелүен һәм иминлек чараларының арттырылуын раслады. Мадуро Трампның Караибларда уңышлы катышулар һәм хәрби хәрәкәтләр үткәрүен алгыстыруын белдерде. Моннан тыш, Америка Кушма Штатларының әфьюн сәүдәсе белән, наркобизнес белән көрәш операцияларын агрессия сылтавы буларак куллануда гаепләп, төп максатның режимны үзгәртү булуын алга сөрде. АКШта хөкүмәтнең ябылуы дәвам иткән булса, Сенат җумһурiyatчыларының вакытлы бюджет өлгесен кире какты. АКШ Сенаты җумһурiyatчы партияның 6 көн буе хөкем сөргән дәвам итүче хөкүмәт ябылуын бетерүне максат итүче вакытлы бюджет өлгесен 52-гә каршы 42 тавыш белән кире какты. Моңа кадәр демократлар тәкъдим иткән вакытны озынайту тәкъдиме дә кире кагылды. Берәүшле кризисның шешелеше өчен анык бер юл картасы билгеләнмәде. Илбашы Дональд Трамп демократларга хөкүмәтне яңадан ачу өчен чакыру ясаган булса, сәламәтлек саклау хезмәтләре мәсьәләсендәге сөйләшүләрнең бары тик шушы адымнан соң үткәрелә алачагын әйтте. Трамп ябылуның төп хезмәтләргә тоткарлавы сәбәбе белән демократларны гаепләде. Демократлар исә Трамп белән сөйләшүне кире кагуның дөрес булмавын җиткереп, проблеманың хәл ителү өчен һәрвакыт сөйләшергә әзер булуына басым ясады. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркия авызы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Татарстан хәбәрләре. Мөхтәрәм тамашачылар, 2025 елның сентябрь аенда Төркиянең тарихи Коnya каласында халыкара 14нче Мәүлана шигърият җыены үткәрелгән иде. Шушы чарада Татарстаннан атказанган сәнгать эшлеклесе Муса Җәлил Хади Такташ исемендәге әдәби премиялар лауреаты шагыйрь Рәмис Әймәт тә катнашты. Рәмис әфәндедән Төркия авазы радиосы өчен шушы халыкара фестиваль турындагы уй-фикерләре, тәэсирләре белән уртаклашуын сорадык. 14нче Мәүлана халыкара шигырь фестивале Коньяның Каратай районы Төркия Язучылар берлегенең Коnya бүлекчәсе тарафыннан Төркия мәдәният һәм туризм министрлыгы ярдәме белән үткәрелде. Һәм анда Төркиянең төрле шәһәрләреннән килгән шагыйрьләр белән бер рәттән Казакстан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Палестина кебек илләрдән дә танылган шагыйрьләр катнашты. Программа кысаларында шигырьдә яңа ысуллар кулланыламы, Палестина шигърияте, шигырьләр журналларда яши кебек төрле секцияларда эшләде. Һәм әлбәттә инде бүгенге төрки шигърият ничек яши, ул киләчәктә ничек үсәргә тиеш дигән темаларга да шундый җитди түгәрәк өстәл янында сөйләшүләр дә үткәрелде. Шәһәрнең тарихи урыннарында Мәүлана рухын сиздегезме? Андагы мөхит сезгә ничек тәэсир итте? Бәлки, яңа шигъри юлларның тууына да сәбәп булгандыр. Әлеге шәһәр яңа иҗатка рухландыра торган шәһәр, әлеге сәфәремнең нәтиҗәсе буларак яңа шигырьләр дә туар дигән уйда каламын. Әлбәттә, мондый фестивальләр күп булсын иде. Мин инде менә шушы Төркия Язучылар берлеге оештырылган шактый гына фестивальләрдә миңа катнашырга туры килде. Әлеге фестивальләрдә катнашканда бит төрле шагыйрьләр белән танышасың. Тәрҗемә алмашыда була монда. Әйтик, син башка бер төрки телле шагыйрьне тәрҗемә итсәң, ул синең шигырьләреңне үз теленә дә тәрҗемә итә. Бу яктан да әлеге фестиваль бик файдалы дип әйтер идем. Бүгенге заманда менә язучыларга, шагыйрьләргә мондый чараларда катнашырга бик кирәк. Чөнки һәрбер чарада катнашып, син нәрсәгә дә булса өйрәнәсең. Ул ничек оештырылган, анда нинди мөхит хөкем сөрә. Менә буларны күрәсең һәм инде менә үзебездә Татарстанда оештырганда да менә шушы тәҗрибәне файдаланасың. Менә бөтен шәһәр урамнары әлеге фестивальгә чакырып шундый афишалар белән тулы, баннерлар белән тулы. Һәм мин менә чагыштырып куйдым Казандагы Габдулла Тукайның шигърият бәйрәмен. Менә без инде
кызганычка каршы шактый онытып барабыз. Менә соңгы бер 15-20 елда менә Габдулла Тукайның шигырь бәйрәменә чакырып Казан урамнарына инде күптән андый афишаларның, баннерларның эленгәне юк. Һәм киләчәктә менә Татарстанда, Казанда үткәрелгән әдәби бәйрәмнәр, фестивальләргә дә менә шундый баннерлар, афишалар куелсын иде Казан урамнарында дигән шундый теләктә калам. Тагын бер нәрсәгә игътибар иттем. Бездә бит шундый чаралар үтә, еш кына җитәкчеләребезне бик күрергә насыйп булмый. Монда мин күрәм шәһәрнең менә шушы мәдәният дөньясы белән шөгыльләнүче җитәкчеләре әлеге чарада катнаштылар. Алар чыгышлар ясадылар. Һәм аларның чыгышларыннан аларның никадәр шигъриятне, әдәбиятны яратулары, шундый белеп, аңлап ясалган чыгышларына бик сокланып карадым. Алар менә Мәүләнәнең шигырьләрен дә яттан укыйлар, рәхәтләнеп. Фестиваль программасында без Төрки Язучылар берлегенең Кония бүлекчәсе белән дә таныштык. Аның бинасында булдык, аларның эшчәнлеге белән якыннан таныштык. Әлеге бүлекчәнең рәисе танылган язучы Әхмәт Күсәуглы. Гаҗәп шундый искиткеч, ачык күңелле, киң күңелле шәхес үзенә менә һәркемне тартып, җәлеп итеп торуы мине бик сокландырды. Һәм быелгы фестиваль тагын нәрсәсе белән дә үзенчәлекле булды. Ул Төрки Язучылар берлеген оештыручыларның берсе, күренекле бөтен төрки дөньяда танылган әдәбиятчы Мәхмәт Доган рухына багышланды. Мәхмәт Доган менә берничә ел элек кенә безнең арабыздан китеп барган иде. Һәм менә шушы фестивальләрне ул төп оештыручыларның берсе иде. Һәм Мәхмәт Доганга багышланган хәтта күргәзмә дә оештырылган иде. Без әлеге күргәзмә белән дә таныштык. Программа кысаларында Мәүләнәнең төрбәсендә дә булдык. Һәм менә шушы төрбәдә берничә генә шагыйрьгә шигырь уку мөмкинлеге тудырылды. Әлеге бәхет миңа да тиде. Һәм мин анда үземнең мин әле тумаган дигән шундый яшәү, үлем фәлсәфәсе хакындагы шигыремне укыдым. Фестивальның төп өлеше ул инде урамда, шундый Мәүләнә бакчасында үткәрелде. Мәүләнә төрбәсенең фонында кички яктан бик матур шигъри кичә булды. Тамашачылар бик күп җыелганнар иде. Безнең шигырьләребезне әйтер идем бик яратып кабул иттеләр. Мин анда татарча да укыдым, төрекчә дә укыдым. Программа кысаларында Кониянең төрле тарихи урыннарында да булырга туры килде. Гомумән Кония ул бик тарихи шәһәр. Һәм ул иң элек суфийчылык башкаласы. Шул вакытта миндә Кония ул ниндидер космополит шәһәр буларак та тоелды. Чөнки анда төрле мәдәниятләр тату яшиләр. Мәсәлән, шәһәр үзәгендә католик чиркәве дә бар. Силле авылы янында православие гыйбадәтханәсе дә бар. Инде Азизия мәчетенең интерьерларында мин Европа архитектурасына хас үзенчәлекләр дә күрдем. Шулай ук шәһәрнең үзәгендә ерак Япония мәдәнияте белән таныштыра торган Киото паркы да бар. Киото ул Конияның Япониядагы тугандаш шәһәре. Менә шушы шәһәр хөрмәтенә аның исеме белән биредә шундый паркта ачканнар. Мәүләнә музее белән ул Мәүләнә төрбәсе ул төрбә генә түгел, инде аны музей итеп оештырганнар. Ул Төркиядә ислам символларының берсе. Без инде Мәүләнәне тарихта, әдәбият тарихында Җәләлетдин Руми исеме белән беләбез. Хәтта менә шушы Кония шәһәре белән танышып йөргәндә безгә бер риваять та сөйләделәр. Менә 13нче гасырда шәһәрне монголлар яулап ала башлагач, Мәүләнә шагыйрь басып алучыларга каршы чыга да һәм гыйбадәт кыла башлый. Һәм аңа төбәлгән уклар нигәдер аңа тимичә аны урап узалар. Һәм мондый хәлдән соң яулап алучылар шәһәрне калдырып китәләр. Мәүләнә ул шундый көчкә ия, бөтен төрки дөньяда танылган шагыйрь. Һәм инде бу ул Кониянең бер символы дип әйтер идем. Һәм монда ел сайын менә үткәрелә Дәрвишләр фестивале, ягъни биючеләр фестивале, менә суфизм фәлсәфәсенә корылган. Әлеге биючеләр теге бер урында әйләнеп торалар да, һәм алар
ниндир транска кереп, Аллах белән кушылалар. Менә шундый фестивальләр үткәрелә торган үзәк тә әле ул Кони шәһәре. Һәм Кони ул безнең лаләләр чәчәге шәһәре дә. Шәһәрдә барлык төрек лаләләренең 90% үстерелә. Моннан аларны Истанбулга чәчәкләр фестиваленә алып баралар. Кыскасы, искиткеч шундый тарихи, мәдәни шәһәрдә шундый шигърият фестиваленең үткәрелүе үзе бер символик мәгънәгә дә ия. Рамис әфәнде, сезне чын күңелдән узган туган көнегез белән котлап, зурдан-зур иҗади уңышлар телибез. Бүгенге көндә Төркияләрнең бердәмлеге, мөселманнарның бердәм булуы бик әһәмиятле. Бу нисбәттән тыңлаучыларыбызга бер-ике шигырыгызны да тәкъдим итә аласызмы? Сезнең өчен берничә шигыремне тәкъдим итәсем килә. Кемнән нинди җыр кала? Кеше китә, җыры кала диләр. Һәр кемнән дә калырмы ул җыр? Кемнәрнеңдер бәлки тумлап язган дануслары кала торгандыр. Башкаларның җанын яралаган явыз гамәлләре каладыр. Ул гамәлләр һаман йөрәкләрдә рәнҗү уты булып янадыр. Канат җәеп очкан саф җырларны зинданнарга япкан затлардан нинди җырлар калсын киләчәктә изге сүрә итеп ятлардай. Берәүләрдән җырның затлылары, данлылары кала, моңлысы. Ул җырларны җанга шифа итеп, чырлар аша үрелеп тыңлыйсың. Кемнәндер кала йыртык җырлар, кузгатмаган һичкем күңелен. Үзе китү белән онытылган вакыт тузанына күмелеп. Кеше китә, әйе, җыры калсын, гасырларда янсын ул дөрләп, калсын җыры, рухи әләм кебек, халык күңелендә җилфердәп. Ышанасы килә. Кешеләргә ышанасы килә. Илсия Риксанова. Ышанасы килә ак карларның мәңге аппак булып каласына. Кешеләрнең шул кар эсләренә яңа якты эзләр саласына. Ышанасы килә хыялларның кайчанда бер чынга ашасына. Язлар җиткән саен елгаларның ярларына тулып ташасына. Ышанасы килә кешеләрнең һәрчак кеше булып каласына. Йылдызларның күкләр күкрәгендә гомер буе балкып янасына. Ышанасы килә ышанычның йөрәкләрдә чәчәк атасына. Безне ташлап киткән өметләрнең әйләнепләр кабат кайтасына. Ышанасы килә гомерләрнең әле тагын кабатланасына. Без җан өргән милләт учагының бездән соң да сүнми янасына. Ышанасы килә. Төркиянең Коnya шәһәрендә үткәрелгән халыкара 14нче Мәүлана шигърият җыенында Татарстанны вәкиллек иткән татар шагыйре Рамис Аймәт белән әңгәмә тыңладыгыз. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме? Дөньяның иң зур саркофагларының берсенең Истанбул археология музеенда саклануын беләсезме? Бер 1887 елда Ливанның Сайда шәһәрендә табылган һәм Истанбулга алып китерелгән Искәндәр таш табуты Сидон саркофагы 25 тонналык авырлыгы белән дөньяның иң зур саркофагларыннан берсе. Искәндәр саркофагын беренче төрек археологы дип кабул ителгән һәм төрек музеологиясының әйдәп баручыларыннан Осман Хамди бей Сайдада эзләп таба.
Осман Хамди бей 1887 жылда Сойдада үткәргән козылмалар вакытында патша каберен таба. Бу каберләрдән 22 патша саркофагы чыгарыла. Сойда патшаларына караган бер төркем саркофагның җир асты каберлекләренә күмелгән булуы халыкара дәрәҗәдә дулкынлану уяндыра һәм хәбәр Европа һәм Америка журналларында чыга. Биредә табылган мөһим саркофаглар Истанбулга күчерелә. Араларында булган Искәндәр таш табуты яисә Сидон саркофагы исә археология дөньясының шедеврларыннан берсе булып санала. Саркофаг югары рельеф техникасы, буяулары һәм уникаль мотор бизәкләре белән Истанбул археология музееның да иң мөһим әсәрләреннән берсе. Сойда патшасы Абдалло Нимныкы дип уйланган саркофаг безнең эрә кадәр 4-нче гасырга карый. Таш табутның uzun yoqlarından birisinde burungi Makedoniyaning podshosi Iskandar Zulqarnaynning Aleksandr Makedoniyaning forslar bilan so'g'ishin suratlagan relyeflar tura. Sarkofagning ikkinchi uzun yog'ida esa do'stona ov ko'rinishi tasvirlangan. Dizayni burungi grek ibodatxonalarini xatırlatuvchi sarkofag Gretsiyaning mashhur Pentelikon marmaridan yasalgan. Üstü adatdan tış relyeflar bilan bezalgan ham tuslantirilgan sarkofagning kim tarafidan yasaluvi bilinmaydi. 1999 yılda İskandar sarkofagining originalidan 5%ga kichikroq bo'lgan kopiyasi Yaponiyaning Kashiwazaki qasabasındagi turk ovulida ko'rsatilish uchun Turkiyada yasalib, Yaponiyaga jiberildi. Sarkofagning shulay uq originalidan 5%ga kichikroq boshqa bir kopiyasi esa 2014 yilda Üsküp'te Skopje'de ochilgan Makedoniya Milliy arxeologiya muzeyida saqlanadi. Bularni bilasizmi? Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Мактарам таңышар, Türkiye Ovazı Radyosu'daki Tatar türündeki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programı her gün Türkiye hem Kazan vaqti bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli kıska dolqının 17.615 kHz ışığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңна qo'shimchasidan Voice of Turkey What East radio kanalidan topshula. Yorti soatlik topshiruvimizning quvvatlawun Turkiya ham Qozon vaqti bilan soat kechki 8:40da 42 daraja kunchig'ish yo'nalishdagi Turksat 3A ham Turksat 4A yarışlari bilan 3 tapqır w.trt.dinna.com internet sahifasi osha What West radio kanalidan tinglaysiz. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.